Amanat тиген батма Барысы аманат укый Әйдә җиңгә калышма Казансыга аманат син Көтәбез көндә хата Аманат куя канат Аманат куя канат Канат куя аманат Канат куя аманат Аманат Атай тигәндә лә һин кәрәк, әсәй тигәндә лә һин кәрәк. Туган ерем, айым, кояшым, тип әйтһәм дә телем һин кәрәк. Халкым өсөн ирек даулаган, туган илен зурлап данлаган. Салаваттай мәңге тере һин, башкортымдың үлмәс теле һин. Әсәй тигәндә лә һин кәрәк, атай тигәндә лә һин кәрәк. Мәңге йырланасак ерем һин, күңелемдең үлмәс нуры һин. Моңлы йырлы туган телем һин. Егерменче елның икенче ярты еллыгына язылырга тигән уй менән башкорт теле укытучысы һәм класс җитәкчеләре мөрәҗәгать иттеләр класска. Ата-әсәләргә балалар да дәрәү күтәреп алдылар. Һәм без ошо язылдык аманатка. Һәм үзебезнең квитанцияларны җыеп редакциягә җибәрдек. Бuna катнашып сәгать уттык, бик шатбыз. Без һәрбер язылучыларны, журнал язылучыларны күз уңында тотабыз. Олар журналды яратып укыйлар, безнең балалар. Һәм быелгы елда инде без мәктәп менән язылырга дигән уйда калабыз. Мин Валеева Руфина, 2-нче класс укучысы. Мин киләсәкне фотограф булган килә. Имаева Адилина, 6-нчы класс укучысы. Мин киләсәк килә кондитер. Бер шоуга барасы килә иде. Анда, бер бабай бар, ул шоуларны тәмләп карай, тортларны. Мин шуңа барасы килә. Мин киләсәктә врач булырга теләгем бар. Кешеләрне дәваларга. Исем, фамилия?
Дәүләтшинас мәдәният. Хәзерге көндә башкорт телен өйрәнү нисектер зур проблема тулган күк хәзерге вакытта. Ошо проблеманы безгә аткарыр өчен балаларда бала сактан ук йортта ата-әсәйләр, өләсәй олатайдар балаларына башкорт теленә һөю тәрбияләргә тиеш. Бына ошо башкорт теленә битарафлык ул гаиләнән башлана. Барыһы ла гаиләлә бердәм булып башкорт теленә һөю тәрбияләһәләр, киләсәктә безнең телебез яшәячәк. Ә мәктәпкә килеп, әлеге көндә безнең бына үзебезнең авылдан гына Ләмәд авылы балалары балалар баксаһына йөрийме, беренче сыйныфка киләме, улар телгә нисектер битараф, рус теле өстенлек ала. Бына ошо хатаны бетерер өчен без әлеге көндә мәктәптә коллектив менән көрәшәбез. Укучыларны башкорт теленә һөю укучыларда булдырыр өчен ошо башкорт матбугатына язылуды дәрәү рәвештә оештыру максатыннан 6 класс менән Аманат журналына язылу бәйгеһендә катнашып, бүгенге көндә мәктәптә Аманат журналының кунактарын кабул иттек һәм укучылар ошонан бүгенге көндән киләсәктә мөгаен да башкорт телендә сыккан безнең балалар өчен, яшь үсмерләр өчен булган журнал газеттәрне алдыру теләге тугандыр дип уйлыйм. Башкорт телен яшәтергә, башкорт телен үстерергә, үзебезнең милләтне югалтмаска